Hünər Bütün Россия Yaş Rejissura festivali bu yıl 13-nче тапкыр уздырыла. Фестивальнең географиясе елдан ел киңәя. Bu yıl әлеге фестиваль Татарстан Республикасы театрлары белән беррәттән Санкт-Петербургны һәм Казахстанның Акмолинск шәһәрендә үз эшен ала. Яшь режиссерларны күрсәтергә, аларның эшләрен күрсәтергә, спектакльләрен танытырга һәм әлбәттә менә шушы алар куйган спектакльләргә ниндидер гадел бәя биреп, менә гомумән тенденциялар турында сөйләшергә, фикер алышырга, тамашачы белән дә, профессиональ тәнкыйтьчеләр белән дә. Һөнәрнең үз репутациясе бар. Әлбәттә, ул бик билгеле фестиваль Россия күләмендә. Россиядән тыш спектакльләр катнашты төрле елларда, Казахстаннан да, Кыргызстаннан да, Белоруссиядән. Без мөмкинлектән чыгып әлбәттә чакырырга тырышабыз. 6 көн дәвамында 11 коллектив заманча һәм үзенчәлекле спектакльләр тәкъдим итә. Алар Татарстанның 5 театраль мәйданчыгында күрсәтелә. Кемнәрдер әлеге фестивальдә беренче адымнарын ясаса, икенчеләр инде бирегә 4-нче тапкыр килә. Һәм фестивальнең никадәр әһәмиятле булуына зур игътибар бирә. Был һөнәр фестивале әлбәттә кәрәк, чөнки иң тәүсиратта һинең эшеңне абруйлы критиктар баһалай. Әлбәттә, һинең профессиональ үсешеңә бик зур йогынты яһай һәм монда һин ошо кыска гына вакыт эчендә ошо елның премьераларын бер ердә карап өлгерәһең һәм әлбәттә был спектакльләр ниндидер профессиональ яктан хайлап алынып фестивальгә индерелгән. Һөнәр фестивалендә спектакльләр күрсәтелеп кенә калмый. Биредә белгечләр, режиссерлар белән иҗади очрашулар, фикер алышулар, түгәрәк өстәлләр уза. Тамашачы өчен әлеге формат икеләтә кызыклы. Чөнки спектакль карау белән генә чикләнмичә, үзеңне борчыган сорауларга җавап таба аласың. Һәм әлбәттә, күп кенә серләрне ачасың. Мондай очрашулар безгә серләр ача, ничек эшләргә икәнен аңлата, театрның структурасын шулай ук теге аксакаллар белән ничек сөйләшергә, алар белән ничек общий язык найти димәйтем инде. Һәм икенчедән бу очрашулар безгә бик нык булыша спектакльнең смыслын аңларга һәм аның фишкаларын һәм актерский, режиссерский ходларын. Фестиваль яңа мөмкинлекләр ача, тамашачылар режиссерлар белән таныша. Кыскасы, әлеге фестивальнең киләчәге якты булуына беребезнең дә шиге юк. Шуңа күрә киләсе елда Һөнәр фестивалендә очрашырбыз.